Тапшыруның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Айбулатова Румия Абдулказир кызына юллыйбыз. Бүген 14 октябрь көнне ул үзенең матур юбилеен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Зәкәрия, кызы Гүзәл, оныгы Илдар, улы Рамил, килене Динә, оныкасы Айгөлшик котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Җан юлдашым, йөрәк дәвам. Мин сине бик яратам һәм аеруча хөрмәт итәм. Язмышыма сине язган өчен бик рәхмәтле булып яшим. Чөнки син яннарымда булмасаң, мин дә чын ир бәхете күрмәгән булыр идем. Теләгем бер генә, күгәрченнәрдәй гөрләшеп, парылы килеш, пар аккошлардай һәр вакыт бергә булып, бала-оныклар бәхетенә куанып кына картаярга насыйп булсын. Алмадай алсуланган йөзләреңнән үбәмен. Күзләреңдә элеккеге яшь кызны тик күрәмен. Мин һаман да гашыйк булып йөрим сиңа кадерлем. Мәхәббәтем сүрелмәсен, бик яратам бәгырем. Тагын бер кат сөям димен, сүзләремнән оялмам. Ышан җаным, синнән башка бер минут мин тора алмам. Әни дигән бөек исемне яклап чыга алган. Балаларыңа иң кадерле фәрештә булып, төннәрен йокламаган. Көннәрен борчуда үткәргән кеше ул безнең әни. Аның сыман безнең өчен кадерле кеше бүтән галәмдә юк. Әниебез бик йомшак күңелле. Әтием белән безне балаларын бик олы мәхәббәттә үстерделәр. Олыгайдык күптән. Ләкин газиз әниебез өчен һаман сабый калдык. Ул гел безнең хакта борчылып яши. Әнием бик акыллы, сабыр кеше. Кадерле без, әникайыбыз. Бүген туган көнең белән котлап, иң зур теләгебез әтиебез белән бергә озын-озак, саулыкта, иман байлыгында матур гомер итегез. Сез исән булсагыз, без бәхетле булырбыз. Иртән торып бүген дуга кылдым. Әниемә саулык сорадым. Көне нинди матур, күрәсезме? Бәйрәмеңә аны юрадым. Әниемә күз тимәсен әле. Һаман чабып йөри гелешләп, бер минутка ял итергә аны утыртып та була тик көчләп. Утыр әле әни яннарыма, кабул итче безнең теләкне. Бирер идек килсә хәлләрдән ул япь-яшь булган яңа йөрәкне. Яшәтер дә идек меңәр еллар, синең янда рәхәт булуы. Нинди бәхет, балаларым дигән сүзләреңне ишетеп торуы. Котлы булсын әни юбилеең, теләгебез сиңа исәнлек. Бирсен Раббым бәхет сәгадәтен гомер азагына җитәрлек. Кадерле без, котлы булсын юбилеең, кояш сиңа көлеп карасын. Салмак кына искән таң җилләре чәчләреңне сыйпап тарасын. Җәйләргә тиңлибез синең кәй, шундый җылы синең кочагың. Яшәгезсез әти белән икәү, сүндермичә гаилә учагын. Кадерле Румия Абдулкадировна, якыннарыгызның теләкләрен күркәм җыр дәвам итә. Әйдәгез, бергәләп рәхәтләнеп тыңлыйбыз. Туган көнеңе бүген төрле бүләкләр, чыны күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык такайды да бул икебез бергә, аермасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхет төрле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Якты аяз булсын тормышың күгә, кояш нуры насибә тик сиңа бүген. Сагышларны онып, елмаеп яшә,
Yıldızlarda gökten sina endeşer. Günelene şatılık dolsun, bəxtlerle yakınlardan. Çın dostlarını terek olsun, sina abırcaklarda. Günelene şatılık dolsun, bəxtlerle yakınlardan. Çın dostlarını terek olsun, sina abırcaklarda. Sınalgan yüreğin gitsin güçlürek. Durmuş yollarında bir köp güç kirek. Yürekteki cırını jirge taratıp, jırlıyım senin için, seni yaratıp. Günelene şatılık dolsun, bəxtlerle yakınlardan. Çın dostlarını terek olsun, sina abırcaklarda. Günelene şatılık dolsun, bəxtlerle yakınlardan. Çın dostlarını terek olsun, sina abırcaklarda. Tuğan kılını büyügen türlü bülekler. Çana köngülden çıkan matur tilekler. Şatılık takaydı da bulik biz birge. Ayırmasın yazmış bizine ömürge. Günelene şatılık dolsun, bəxtlerle yakınlardan. Çın dostlarını terek olsun, sina abırcaklarda. Günelene şatılık dolsun, bəxtlerle yakınlardan. Çın dostlarını terek olsun, sina abırcaklarda. Günelene şatılık dolsun, bəxtlerle yakınlardan. Çın dostlarını terek olsun, sina abırcaklarda. Günelene şatılık dolsun, bəxtlerle yakınlardan. Çın dostlarını terek olsun, sina abırcaklarda.